Тапшыруның алдагы котлау сәламе Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бадаева Әлфия Шафиулла кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Сергей, улы Ренат, тормыш иптәше Наташа, аныгы Амир, кызы Рита, кияве Ришат, аныгы Альберт котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әни, инде дистәләгән еллар без шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап иң кадерле кешебезгә эндәшәбез. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратабыз дип әйтәбез, һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син килен киявең өчендә кайнана түгел, ә сердәшче, дус һәм әни була алдың. Алар да сине бик хөрмәтләп яшиләр. Зур үсеп, үзебез әти-әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Кадерледән кадерлеләребез. Сиңа озын гомер, имин көннәр, балаларыңның куанычларын гына күреп яшәвеңне телибез. Күңелең тыныч, килер көннәрең матур һәм һәр чак бәхетле бул. Әни безгә тормыш бүләк иткән, балам диеп назлап үстергән, кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелебездән. Әниләрнең изге догасында үтә озын еллар арасы, аклап аны изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да безне, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшибез әниебез җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә безгә ишек ачты, кулга биреп алтын аскычын. Бергәләшеп, гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниебезгә чиксез бәхет телик, кайгы күрми озак яшәсен. Язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Хөрмәтле Әлфия Шафиулловна, балауныкларыгыз юллаган бар теләкләрдә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
Eşke otqan baxtı gülleri Tuğan günün bilen qıtlayman yemsini Sağlık dilim baxtı şatlaş Ne bitsin qaygı hasretsin bulğanda yaşam rahat Məngü yaşam keysin araqman Tuğan günün bilen qıtlayman yemsini Sağlık dilim baxtı şatlaş Ne bitsin qaygı hasretsin bulğanda yaşam rahat